халкымны üzülüp яратам. Бәлә каза, кайгы хәсрәтләр бакча артлап очсын җилләргә. Bir зур бәхет Раббым дус туганга, bir тынычлык илләр көннәргә. Әйдәгез әле бер алгышларыгызны бүләк итик әле. Рәхмәт. Аланың әмин дигән вакытларына туры килеп, шушы яңа елның изге теләкләре чынга артсын иде. Яңа ел бәйрәмен балалар гына түгел, без улылар да көтеп алабыз. Һәр үткән ел үзе белән кабатланмас мизгелләрне алып китә. Яңасы күңелләрдә яңа өмет, яңа ышаныч уята. Яңа ел бәйрәме ул ниндидер сихри тылсымлылыгы белән үзенә тарта. Якынлашып килүче яңа ел белән дуслар. Хөрмәтле райондашлар һәм килгән кунаклар, хәзер яңа ел бәйрәме белән котлау өчен сәхнәгә Саба муниципаль районы башлыгы Миннеханов Рәис Тургали улын дәшәбез, рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар, кунаклар. Сезне беренчедән киләсе яңа еллар белән, яңа елда яңа уңышлар. Менә бу уңышка быел менә безнең инде 2024 ел тәмамланып килә. Ул үзебезнең дәүләтебез игълан ителгән гаилә елы иде. Һәм инде гаиләдән кадерле бер юк. Һәм республикада, Россия Федерациясында төрле программалар булды моның буенча. Үзебезнең районыбызда да моңар игътибарлык һәм инде бу игътибарлык нигезендә төрле программалар барлыкка килде һәм инде алар киләсе елда да дәвам итәчәк. Иң мөһиме безнең бүгенге көндәге бу яхшы тормышыбызның дәвам итүе, бүгенге көндә суда булган җегетләребез үзләренең җаваплылыгын бик алга куеп, һәм инде үз вазифаларын үтәп баралар. Аларга бик рәхмәт, һәм инде аларның гаиләләренә сабырлык, һәм инде кем ничек ярдәм итә ала, һәм инде арабызда безнең кирәк югалткан җегетләребез бар, аларның туфраклары җиңел булсын, һәм инде хәйр дугаларга. Без аны бер читтә кайтара алмыйбыз, но без аларны һәр вакытны истә тотырга тиеш, һәм инде аларның гаиләләренә игътибарлы булырга һәм ярдәм итәргә. 2024 елның инде нәтиҗәләре буенча безнең радио һәм телевидение күрсәтеп сөйләп бара. Алар бөтенесе сезнең тырышлык нигезендә һәм инде нинди хыялларыбыз бар, бөтенесе әкрен тормышка ашып бара. Бүгенге көндә зур предприятиеләребезнең уңышлары булган нигезендә үзебезнең өстәмә табышларыбыз барлыкка килә. Һәм инде ул табышлар нигезендә безнең өстәмә хыялларыбыз һәм инде халкыбызның үз җыелган акчасына өстәп, менә шундый халык сораган эшләребез эшләнеп барыла. Бар бөтенесе дә безнең беребез аңлашып, матур итеп яшәгән нигезендә, һәм моның өчен кирәк кырштай сәламәтлек, бөтенебезгә дә кырштай сәламәтлек киләчәктә. Һәм инде гаилә бәхете, эшләрегездә уңышлар һәм нинди хыялларыбыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Маласыз сез, булдырасыз. Рәхмәт сезгә. Соңгы көннәрдә иң яхшы яңа ел бизәлеше конкурсы үткәрелгән иде. Хөрмәтле район оешмалары, предприятиеләре, учреждениеләре, җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре, райондашлар. Инде менә сезнең хезмәтегез комиссия тарафыннан бәяләнде һәм призлы урыннар билгеләнде. Хәзер конкурста гран-при ияләре һәм беренче урын яулаган катнашучыларны бүләкләп үтәбез. Калган призлы урын алучыларны сез экранда, район сайтында һәм районның масса күләм чараларында таныша алачаксыз.
Среди организаций, предприятий, учреждений ПГТ «Богатые собы», кроме подведомственных учреждений образования и спорта. Гран-при ЭПО «Сабыгаз». Құтлыбыз! Әйдәгіз береге шақырған өзлерін. Һәм безнең беренче урын филиал АО «Татавтодор» бүләкләре. Құтлыбыз сезне. Среди представителей малого и среднего бизнеса первое место ИП «Фазулин», Савинский ИПС. Среди коммерческих организаций, предприятий, сельских поселений, кроме Сабинского и Шамарданского поселений, первое место ГКУ «Сабинское лесничество». Нишинское сельское поселение. Құтлыбыз сезне. Ауыл жерліклері арасында Гран-при Миша ауыл жерлігі. Әйдәгіз береге шақырабыз сізді. Бірінші орын иесі Шикши ауыл жерлігі. Среди общеобразовательных учреждений Сабинского и Шамарданского поселений, в том числе Сабинского аграрного колледжа. Первое место МБУ ЦО «Оникс». Поздравляем, Құтлыбыз! Ғылым білім беру учреждениялары арасында Гран-при Икшірме кадет мектебі. Поздравляем! И, наконец, первое место МБУ Большекевичинская среднеобразовательная школа. Тәбриклейбез. Соба һәм Шәмәрдән балалар бақшалары арасында бірінші урын 5-ші номерлы Бәләкәш балалар бақшасы. Среди сельских детских садов района, кроме детских садов Сабинского и Шамарданского поселений, первое место Большекипячинский детский сад «Кубаляк». Поздравляем! Там свой бірінші урын Олуязский детский сад «Щащка». А также первое место Олуязский детский сад «Щащка». Поздравляем! Ауыл хужалығы предприятиялары арасында Гран-при иесі Игенші хужалығы. Первое место ООО «Саба», отделение «Сатыш». Құтлыбыз, поздравляем. Һәм шулай ук беренче урын Туған яқ жәмғияті, рәхим етегіз. Jamhuriyeti. Среди учреждений молодежной политики и спорта Гран-при МБУ «Спортивный комплекс». Құтлыбыз сезне. Каминде бірінші урын Соба yüzу бассейна, рәхим етегіз. Продолжаем. Среди сельских домов культуры, сельских клубов и музеев Гран-при Лесвозский сельский дом культуры. Құтлыбыз, поздравляем. Бірінші урын Миша Баш ауыл клубы. Һәм шулай ук первое место Музей истории Сабинского лесного хозяйства. Поздравляем. Социаль яклау учреждениялары арасында Гран-при Югары Утар балалар йорты. Һәм инде беренче урын Лисхоз картлар йорты, рәхим итегез. Среди учреждений здравоохранения Гран-при Кренинский ФАП.
Құтлыбыз сізді поздравляем. Һәм инде беренче урын Шитши. Директор акушерлық пункта Құтлыбыз. Большие молодцы. Среди организаций, предприятий, учреждений Собинского городского поселения, установивших снежные и ледяные фигуры по улице Закира Юсупова и на набережной реки Собинка, отмечается на мероприятии, посвященному Новому году в поселениях. Первое место – Дюсеш Алим. Поздравляем, Құтлыбыз. Беренче урын, беренче номерлы Шотлык балалар бакчасы. Бірінші орындар біздің шулай байтақ бұл елні. Тырышқандар, молодцы. Каминде шулай барлық бүләктәнішілеріне тәбіріктейміз. Hürmetli sabahlar, kaderli dostlar, kaderli ballar. Mine biz indi 2024 yılının ahırı günlerinde uzun vararız. 2024 yılda biz indi türlü ağırlıklar, şatlıklar, vakitler, sinişler görgenimizdir. 2023 yılan yılda men barınızga da bar tek vakit, şatlık dileyim. Barınızda sağ selamet bulup, köklerimiz oyaz bulup, illerinizde tınışık bulup, matır, tatlı turmuşlarda yaşaunuzni tileyim. Bayram bilen sizni yakınlaşıp gelişi yana yıl bilen. Biz indi barlıq təbriklenişlərini həm əlbəttə indi. Bugünkü matur Şuşa Şirşo açılışına kelgan qonaqlarımızı matur jır bilan təbriklab ketarmiz. Gülnaz Davliyeva. Rahmet Gülnaz. Снегопада, давно не помня здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает. На это чистый, невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый, и робкий, и несмелый на твой похожий след. Снег кружится, летает, летает, и просторы до самой дальней утренней зари. Но верю я, что скоро, но верю я, что скоро по снегу доберутся к тебе мои следы. Снег кружится, летает, летает, и поземкою
biz Serde avlundan şuşu күңелле бәйрәмгә килеп карыйк әле быел biz дә килдек әле. Сәрдәдән арлык. Матур итеп юлкалар янды, котлаулар булды. Менә кеше дә хайран, суык буга карамастан җыелганнар бар, килгәннәр. Менә хәзер уеннарда уйныйбыз диләр, матур итеп җырлыйлар. Бик шадаlı ул безгә. Беренче тапкыр килсәк тәген. Райондашларыбызны барыгызны да яңа еллар белән якынлашып килүче. Барыгызга да исәнлек, саулык, ак бәхетләр булсын, илләребез тынычланып, балаларыбыз сау сәламәт булып, эшләргә эшебез булып, сән саулыкны яшәргә язсын барыбызга да. Райондашларны барлык күргәннәрне яңа елда кутлыйбыз, саулык, сәламәтлек бетерсенә. Тыныч тормышта дөньялар тынычлансын, бәхетле яшәсеннәр. Мен Сабадан Рузалия апагыз булам. Менә чыршы ачылышына килдем. Бик матур чыршы ачтык. Быел сезнең өчен кайсы Быел мин штабка йөри башладым. Безнең сугышкан солдатларга булышыр өчен килдем. Шул күңелемнән булышып йөрим шуларга. Яңа елда инде шул безнең тынычлык телибез инде тизрәк сугышлар бетеп, барысы да исән сау кайтсыннар иде, барыбыз да исән сау булыйк, күңел тынычлыгы булсын, исән сау булыйк. Барыбыз да яңа ел 2025 ел белән котлап калам. Яңа елны да сәгать суга, чыршыдагы утлар кабынган. Yıldan olan bu lekler yağayım Etlersinler sakine yağayım Bakret olet gündene bezge Команда hazır mı? Итак, внимание, марш! Дорогие друзья, для того, чтобы открыть нашу елку, пожелать свои пожелания, наградить, на сцену приглашаем под ваши бурные аплодисменты заместителя главы Савинского муниципального района Республики Татарстан Закирзянова Расых Рахимзяновича и, конечно же, главу Шамарданского сельского поселения Альберта Кавиевича. Hörmətli şəmədənlər, qayıtqan qonaqlar, qədirli bağlarımız, rüxsat etdiniz sizni Sabah Munisipal Rayon Başlığı Minnixanov Reis Nurgaliyev isimindən, Rayon Soveti hem Sabah Rayon Başqarma Komiteti isimindən barıqızını da şuşu 2025 yıl bilen kutlarga indi mühim bulgan bütünümüzde bizning de tilaklarimiz 25 yılda elimizde Allah versa tinchlik qilib, ko'ngillarimiz sof bo'lib, motor g'ina ayttirib, turmushlarimizni tag'inda yaxshirtib yashab ketsak deb bütünümüzde shunday tilaklar. Siz Şamadanlar
бик матур, бик әйбәт күрсәткечләр белән яңа елга килдегез. Инде киләчәктә дә Алла бирсә шул темпны тотып, матур иттереп, 25-нче елда да бергә булып, матур иттереп яшәргә язсын безгә. От всей души, от своего имени разрешите вас всех поздравить с наступающим новым 2025 годом. Действительно, 2024 год был для всех нас нелегким. Это связано и с тем, что у нас идет специальная военная операция, и очень много наших земляков находится в зоне боевых соприкосновений. Но я искренне верю и надеюсь, что 2025 год принесет всем нам мир и согласие в наши дома. Я всем вам желаю крепкого здоровья, семейного благополучия, и пусть в 2025 году все ваши мечты обязательно сбудутся. Также от своего имени я хочу поблагодарить всех предпринимателей, всех руководителей коллективов наших предприятий и учреждений, всех неравнодушных граждан, которые смогли сделать этот праздник намного ярче для наших детей. Тем самым то, что они обустроили, сделали свои зимние городки в нашем поселении. Спасибо вам огромное. Ну а теперь, с вашего разрешения, давайте перейдем к церемонии награждения наших победителей и призеров районного конкурса на зимние городки. с новым счастьем, с новой радостью и любовью. Пусть несет вам год удачу, смех, улыбки и здоровье, нежностью сердца согреет, добротой наполнит души. Пусть год змеи будет щедрым, самым светлым, самым лучшим. Год кого? Повтори, пожалуйста. Что-то я не расслышал. Год змеи, дедушка. Да не простого, а зеленой деревянной змеи. Считается, что он обладает огромной силой и магией. Астрологи говорят, что символ этого года несет людям большие перемены. Yılan yılı tura bu sağada, ut ağuğun bürük şeşmesin. Әниләрнең күз яшьләре кипсен, барча халык тату яшәсен. Вся покрыта сединою и хранит густая хвоя
запах лета смоляной, чтобы шишки превратились в разноцветные шары, чтобы снежинки заискрились, не растаяв от жары, чтобы звездочки лучами осветили ярко ввысь. Скажем дружно вместе с нами: наша елочка, зажгись! Неге юлыйсың? Юл хужасы була тұрып, бұлай жібіп тұру сеңа бір дә келішмеймді. Хужа идемле, günlerin bitti deyip itler bilen kuvalar. Дұрыс түгел, біз керісінше зор табыш таптық. Һәм шуны аждаһаға күрсәтмәкче идек. Туктагыз, аңлатып сөйләгез әле. Неге аждаһаға? Неге башка берәүгә түгел ул? Әлегә ел дилбегәсе аждаһа кулында. Аннан узып без берни дә эшләмибез. Башта ук шулай диләр аны. Куркыттыгыз. Югыйсә изгелекләр күбрәк эшләрмен диеп, кәбисә йылы алып килгән идем. Никадәр гаиләне бәбиле, күпме парларны кавыштырып иле иттем. Тик кызганыч, барлык хыялларымны тормышка ашырып бетерергә өлгерә алмадым. Көнем бетеп бара. Ләкин өметем, ышанычым зур. Үз урынымны тәвәккәл, кыю, җитез еланга калдырам. Ул миндән уздырсын. Ил йортыбызга тынычлык, муллык алып килсен. Туктале, каялы ул үзе? Килеп җитәргә тиеш иде, күренми. Дедушка Мороз! Дедушка Мороз! Там что-то есть! Ой, мне страшно! Не бойся, внученька моя. Там, наверное, сладости, новогодние подарки. Ну давайте вместе откроем. Сим-сим, волшебный сундучок, откройся. Ой, там змея! Эй, менә бит килеп җиткән! Вы меня ждали. Я добрая, мудрая змея. Я Новый год. Эстафетаны кабул итеп ал. Мин китәм. Карагыз аны. Йылан йылы дип шомартмагыз. Нинди генә халәттә калсагыз да, тапкырлык, акыллылык, үҗәтлелек белән максатка ирешү юлын табыгыз. Китте аждаһа. Тарихның тагын бер битенә яңа сәхифәләр, борчу шатлыклар, табу, югалтулар язып китте. Исәнме яңа ел, төкле аягың белән. Ура! Новый год! Новый год! Добро пожаловать! Новый год! Я сюда шла 12 лет, перетерпела столько бед. Вот пришел и мой черед, настает уже мой год. Все подсаживайтесь ближе, никого я не обижу. Всем сулю любовь, богатство, уважение и братство. Добрых новых начинаний, всем веселья, светлых знаний. Быть здоровыми всегда, всем во все года. Что ж, милая змея, рад все это слышать я. С Новым годом! Всем вам счастья, наши милые друзья!
С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю. Посмотрите, елка дива, а кругом все так красиво. Из волшебной доброй сказки я поздравить вас пришла, пожелать здоровья, света, мира, солнца и тепла. Наступает позитивный 25-й год змеиный. Я желаю, чтобы счастье он принес вам в одночасье. Провожаем год дракона и встречаем год змеи. Нет прекраснее закона жить всем в здравии, любви. Әмин, менә әмин, дуслар. Үземнең елымны тапшырып, еланга Антарктидаға китәм. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся авось медведи, вертится земля. Встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет, и для твоих счастливых много-много лет будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Вертится быстрее земля. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся авось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Вертится быстрее земля, вертится быстрее земля. Телим сезге, телим дуслар, бар тигизге телек. Turmuşuğuz jil barsın, yakınlar bulsun terek. Yaşayanlar şuşu jirde, dosta tuğulur birge. Tikulaşlar yoldaş bulsun, bizning hamma bizge de. Yaşayanlar şuşu jirde, dosta tuğulur birge. Tikulaşlar yoldaş bulsun,
tileklär deli. Mizgil bulgan bu dünyanın yaşaudın kadrin beli. Yaşayalı şu jirde dosta tuğulup birge. İlgümüşler yoldaş bulsun bizning hamma bizge de. Yaşayalı şu jirde dosta tuğulup birge. İlgümüşler yoldaş bulsun bizning hamma bizge de. Туғандар болса янында, достар болса зор терек. Ауырлықларда сезілмей яшәуі жеңілдерек. Яшәгәлі шушы жерде доста болып бірге. Тик уңышлар юлдаш болсын безнең һәммә безгә дә. Яшәгәлі шушы жерде доста болып бірге. Тик уңышлар юлдаш болсын безнең һәммә безгә дә. Яшәгәлі шушы жерде доста болып бірге. Тик уңышлар юлдаш болсын безнең һәммә безгә дә. Тик уңышлар юлдаш болсын безнең һәммә безгә дә. Собирайте чемодан, приезжайте в Шамардан и вставайте в хоровод. Скоро праздник Новый год. А подруга моя Снегурка красивая. Ну а я как Дед Мороз и слегка синюшный нос. Мчится змейка в каждый дом, чтобы стать царицей. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, Новый год дружно празднует народ. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, Новый год и у елки хоровод. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Дом, работа, кабинет, в голове полнейший бред. Диспансеризация, госпитализация. А подруга моя змейка медицинская. Ну а я как Дед Мороз и слегка синюшный нос. Годом новым и здоровым, без таблеток и лекарств. И удачи, силы людям, год и пусть всем нам даст. Новый, Новый год дружно празднует народ. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, Новый год и у елки хоровод. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, Новый год дружно празднует народ. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, Новый год и у елки хоровод. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Новый, новый, Новый год встречает вся больница. Yakınlar dostlar jıyılsın.